Яшь әниләр мәктәбе остаз түгәрәге балчыктан милли кул эшләнмәләре буенча мастер-класслар. Әлеге чараларны Аккалфа хатын-кызлар оешмасы Бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә оештыра. Дәресләргә яшь кызлар, ханымнар йөри. Алар калфак, түшлек тегәргә өйрәнәләр, үз куллары белән сувенир да ясыйлар. Укулар бушлай оештырыла. Аккалфа хатын-кызлар оешмасына рәисе булып куелган. Хәзер Түбән Кама Аккалфак оешмасын эшмәкәр ханым Гөлсинә Галиуллина җитәкләячәк. Конгресс утырышында ул иң күпчелек тавыш җыя. Моңа кадәр әлеге вазифаны табибә Зөлфирә Бигашева алып барды. Бүгенге көн минем өчен бик җаваплы. Мин әзрәк югалып та калдым. Әйме бик зур, иң беренче зур рәхмәтемне белдерәсем килә Рөстәм Мәҗитовка. Шул хәтле ул мине зур дәрәҗәле урынга сайлаган өчен. Җиңел вазифа түгел әлбәттә. Шаралар үткәрергә, мәҗлесләр үткәрергә бергәләп Алла бирсә алда. Утырыш барышында Камаланы бистәсендә дә бүлекче ачарга килештеләр. Бу эшне оештыру Гөлүсә ханым Хәбибрахмановага йөкләнде. Активлыгын шунда ук күрсәтте. Аккалфа ханымнары белән җыр ансамбле ачып җибәргә вәгъдә бирде. Татар халкының гореф-гадәтләрен, татар халык гореф-гадәтләрен, җырларын, аларны бөтенсен җиткерергә кирәк яшьләргә дә һәм онытмаска да бигрәк тә. Бүгенге көндә бу яклап авыррак бара безнең, оныту бара, татар җырларын, татар җырлары гына түгел, татарча сөйләшү дә онытылып бара. Шуның аркасында инде киләчәктә шулай уйлыйбыз эшләргә яшьләр белән, балалар белән, әти-әниләре белән. Татар конгрессы каршында яшьләр клубы да эшләп килә. Шушы көннәрдә алар үз исемнәрен раслаячаклар. Форсаттан файдаланып, аның әгъзалары Түбән Камаларны агач утырту өмәсендә катнашырга чакырып калдылар. 27-се алар теләсә без агачлар утыртырга барабыз Вахитов проспектында. Һәм инде без шулай ук яшьләр белән төрле чараларда да бик күп катнашабыз. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаэль Ракипов, Интервью алкары.